Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Яңа Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Күзяев Фәрит Кәррам улына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны улы Фәнис, килене Венера, оныклары Лиана һәм Милана, кызы Гүзәл, оныгы Амира, кызы Галия һәм улы Фаил котлап, җылы теләкләребезне җиткерәбез. Безнең кадерле кешебез 1958 елның 16 ноябрендә Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылында гаиләдә беренче бала булып якты дөньяга аваз сала. Зирәк, шук һәм тапкыр малай мәктәпне тәмамлап барыш бистәсендә шоферлык һөнәрен үзләштерә. Кулына таныклык алып 2 ел буена илебез алдында булган хәрби бурычын Чехословакия илендә намуслы килеш башкарып кайта. Яшь һәм перспектив егет шәһәр якларына китүне бер генә дә күз алдына максат итеп куймый. Киресенчә, кайда туган шунда кирәк булган дигән мәкальне истә тоткандай, туган авылында хезмәт юлын шофер буларак башлап җибәрә. Һәм бүгенгесе көнгә кадәр олы хөрмәткә ия булып үз эшен авыл администрациясендә дәвам итә. Әтиебезнең ир-егетләргә хас матур сыйфатлары бик күп. Гаиләдә ул оста җитәкче, үз ролен яхшы белә, урыны гел түрдә булыр. Һәр мөһим әйбер аннан башка эшләнми. Без бүген инде читкә таралып, төрле якларда яшәсәк тә, еш кына туган өебезгә кайтып, аның хәлен беләбез. Анардан кирәк булган үгет, насихат, киңәшләребезне алып китәбез. Кадерле әтиебез, яраткан бабакаебыз, сине олы юбилеең белән ихластан котлыйбыз. Олы җанлы, сабыр хылыклы, киң күңелле, безгә һәр вакыт төпле киңәшләрен биреп яшәүче, балалар дип торучы, кадерле әтиебезгә бәхетле көннәр, күңел тынычлыгы, авыруларга бирешми яшәвен телибез. Һәр вакыт тугры, мәрхәмәтле булып, туганнарың өчен кайгыртып, яратып яши белүең белән үрнәк син. Җан юлдашың белән бергә балаларның, оныкларның кадер-хөрмәтен күреп, муллыкта, кайгы-хәсрәтсез, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын. Котлы булсын әти туган көнең, гөл чәчәктә үтсен һәр көнең. Кырышныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең. Төрле чакны күргәнсеңдер, йөрәгеңдә күптер ярада. Киңәшчебез булып әти бәгырем озак яшә безнең арада. Сәламәтлек ташламасын сине, һәр бер көнең үтсен шатлыкта. Яшәү яме, дөнья иминлеге, юлдаш булсын сиңа картлыкта. Котлы булсын әти туган көнең, бәхетләрең килсен күренеп, куанычлар гына юлдаш булсын, яшә шатлыкларга төренеп. Хөрмәтле Фәрит Кәррамович, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Кытлы булсын, туган көнең тантанаң. Бу дөньяда син барлыкка горурланам, шатланам. Телим әти, телим ул тормышта озын-озак яшәргә. Язса иде гомерем буе әтим дип дәшәргә. Телим әти, uzak yaşarga yazsa ide ömrüm buye ədim dib dəşərgə. Qaytqan çaqda qarşılıysan, qaytыңмы балам deyib, әтиләрчә irkəlisən, arqalarından süyüb. Uzak yaşarga yazsa ide ömrüm buye əlim dib dəşərgə. Dilim əti, dilim ul turmuşda uzun-uzak yaşarga yazsa ide ömrüm buye əlim dib dəşərgə. Dağına yürüsem de seni sağına güngel.
Туган йортыбызга кайтып, сине күрүп бер гомер.